Достар, бүгін миңа көне бойы телефоннан шалтыратып, туганнар, дуслар хәлләрне беләләр, интернет дөньясында хатлар язалар. Бик күп минуттарда анда хәбәр язганнар. Инде кемдер больница ята, инде үтереп тә куйганнар, күмеп тә куйганнар. Минем белән барсы да әйбәт. Кеше чирләмичә тормый. Җәмәгать онкология инде ул ике кешенең берсендә бар, шуңа күрә бар бит аның усалы, бар җиңел үтә торганы, шуңа күрә Аллага шөкер, минем инде җиңел үтә торганы булып чыкты. Бүгенге көндә витаминнарны, лишняларны алам, минем белән барсы да әйбәт. Кайгыртканыгыз өчен зур рәхмәт. Үзегезне карагыз, үзегезне саклагыз, елына бер булса да тикшеренегез обязательно. Шуңа күрә исәнлек беренче урында тора. Әле без сезнең белән җырлыйсы җырлар алда, күрешәсе көннәр алда. Исән сау булыгыз, сау сәламәт булыгыз, үзегезне саклап яшәгез. Мин сезне просто люблю и все. Бирешмибез Алла теләсә. Рәхмәт сезгә, чын күңелдән.